Гөлзилә Таһирга карап йылмайып куйды. Егет моны сизмәде. Ул ничектер уңайсызланып, дәшми генә атлавын белде. Гөлзилә дә егеткә бик рәхмәтле булса да, сүз рәтен таба алмай җәфаланды. Ярый әле туктаусыз тақылдый торган Әлфия бар иде. Ул ике арадагы үткәргеч сыйфатында төрле юк бар мәзәк хәлләр турында лыгырдап баргач, Гөлзиләнең дә Таһирның да дулкынлануы басылгандай булды. Алар клуб алдында күренүгә тәмәке тартып гәпләшеп торган егетләр беравыздан: "О, Таһир, хәлләр ничек? Эшләр барамы, Таһир?" Кызларга әллә ни игътибар итүче булмады. Таһир егетләр янында калды, ә кызлар эшкә узды. Клубтан чыккач, Әлфия туктаусыз лыгырдап бераз барды да: "Ах, китапханага керергә онытканмын бит", дип кире борылды. Таһир белән Гөлзилә икәүдән-икәү генә калдылар. Бер тын дәшми, тынмый гына атладылар. "Ошадымы?" дип куйды Таһир, үзе башлар өчен шуннан да кулайрак сорау таба алмагандай. "Ошады, Таһир. Рәхмәт, Таһир. Әгәр син булмасаң, мин бу киноны карый алмас идем." "Син индийскийларны яратасың бит, үзең дә барыр идең әле." "Юк, ул турыда әйтмим. Син коткармаган булсаң дим." "Ярында ат кеше өстенә менми ул, урап үткән булыр иде." "Барыбер. Бәлки таптап китәр иде. Күзе тонган малга ышаныч бармы ни? Ә мин шул тиклем курыктым." "Мин дә." "Юк, син шундый батыр егетсең икән, Таһир. 10 ел бергә укып та белмәгәнмен." "Нинди батырлык монда? Сиңа туп-туры килгәнен күргәч, алдына чыкканымны сизми дә калдым. Бер мизгел генә булды ул. Туктап калгач кына хуш керде. Ә каршы төшмәсәм, урап үтәр иде ул." "Юләрсин, Таһир. Үзең аста калган булсаң." Таһир дәшмәде. Йылмайып Гөлзиләгә карады да иңнәрен сикертеп куйды. Үги әнисе белән Гөлзилә арасында мондый ук җылы мөнәсәбәтнең бер кайчанда булганы юк иде. Гадәттә Фәүзия тарафыннан аз гына изгелек кылынса да, бераздан ул күңел рәнҗетерлек гамәл булып, бише белән кире кайта иде. Шуңа күрә дә әлеге хәлләр кызны нык гаҗәпләндерде. Аның сәбәпләрен ачыкларга, аңларга тырышып күпме генә баш ватмасын, моңа акылы да, хәтта хыялы да җитмәде. Үги әнисе тарафыннан күрсәтелгән аз гына җылылыкка алданып, авызы пешкән чаклары күп булганга күрә, Гөлзиләнең күңеле аның бөтен бер катлы хыялларын, берләнеп кенә килгән шатлыкларын җимерергә тиешле давылны бу юлы котышкыч давыл булырга тиеш кебек көтте. Әлеге халәт бары тик ызгышлар арасында була торган ягымлы да, шомлы да тынычлыкны хәтерләтә аңа. Шул ук вакытта хит бер генә көнлек булса да бәхет бүләк иткән өчен үги әнисенә рәхмәте дә зур инде. Ике арада җылылык, аңлашучанлык булганда нинди рәхәт тормышта яшисе икән бит. Мондый ләззәтне көн саен татып торучылар нинди бәхетле икән бу дөньяда. Гомерең буйларына шулай яшәсәң иде дә бит. Кайнап чыккан су кебек бер юлы анда да, монда да омтылган хисләрен йөгәнләргә ашыкты кыз. Хәтер юллары буйлап кай тарафка гына барсаң да, әлегедән дә яктырак, әлегедән дә куанычлырак хәтирәләргә юлыгырмын димә. Үткән еллары көзнең сары яфракларына күмелеп, зәңгәр томаннар артында калгач, кичәгедәй бәхетле мизгелләрнең бүтән кабатланмаячагын белгәнгә, бүген дә дәресләр беткәч өенә кайтырга ашыкмады. Китапханага кирип утырды. Өй эшләрен эшләгән арада кичәге куанычларын искә төшереп, шиксез ләззәт диңгезендә йөзде. Үги әнисенең ягымлылыгы, гомумән гаиләдәге җылылык җанын иркәләде. Күкләрнең 7нче катына менгезеп, якты хыялларга чумдырды. Гөлзилә үзен авыр юллар, кырыс сынаулар аша бәхет патшалыгына юлыккан әкият кызы итеп тойды. Мондый кичерешләренә Таһир турындагы уйлары да өстәлгәч, дөнья бөтенләй балкып китте. Моңа кадәр ике якты бер төшенә дә кермәгән егет төрле сыйфатларда сынланып күз алдына килеп басты. Берчә аның кыяр кыймас кына кинога чакырганы, берчә чиләкләр тотып башын түбән иеп суга чыкканы, берчә ак-караны күрми ярсып чапкан атны туктатканы, берчә Гөлзиләнең күзләренә төбәлеп өнсез генә басып торганы,
исенә төшеп, йөргән сагышлы да, шатлыклы да бер хис сулкылдатып алды. Таһир турында уйлану рәхәт иде аңа. Акылы бик үк исәп-хисап биреп бетермәсә дә, күңеленең кайсыдыр почмагына яшеренгән сәер бер тойгы егетнең бүген дә китапханага килеп керүен, Гөлзиләнең партасына таянып кинога дәшүен көтте. Кыз үзе дә сизмәстән тирә-якка күз йөгертеп алды. Алгы парталарда 5-6 класста укучы 2 кыз дәрес хәзерләп утыра. Киштәләр арасында тагын берничә кеше китап сайлый. Таһир юк инде бүген. Hind кинолары көн сайын булмый шул. Кайтырга чыккач та артык ашыкмады кыз. Ләззәтле хисләренең шайпылып түгелүеннән курыккандай талгын гына атлады. Юл ыңгайында кичә булган хәлләрне янә бер кабат күңеленнән үткәрде. Алар инде чынбарлык түгел, татлы төш яки сихри әкият сыман тоела башлады. Әмма ни кызганыч, матур әкиятләр озын булмый шул. Әннә инде Гөлзиләләрнең йортында күренә. Машина заты юк. Димәк, әтисе эштән кайтмаган әле. Алда аны ахирәт көне көтә. Кичәге шатлыклар өчен бүген түләргә кирәк булачак. Котыласы иде шундый газаплардан. Качып кына китәсеңме соң? Укулары тизрәк бетсен иде, ичмаса. Атлаган сайын Гөлзиләнең йөрәк тибеше ешайды, аяк астындагы җирнең катылыгы югала барды. Бөтен тәнен бийеклектән йыгылып төшкән кешенеке сыман сәер бер җиңеллек, таркаткыч җиңеллек биләп алды. Калтыранган куллары капка келәсен ышкындыра алмый җафаланды. Ышкындырылгач та, тотканы башта үзенә тартып, соңыннан гына кайсы якка ачылганын чамалады. Ишек төбенә җиткәч, бераз тынычланырга теләп, веранда тактасына сөялде. Үги әнисенең кара карашын, туң тимердәй битараф тавышын күз алдына китерде. Менә шунысы җанга тиядә инде аның. Бер гаепсезгә булса да әрләсен, әйтәсе сүзләрен әйтеп ачуын чыгарып бетерсен иде ул. Җиңелрәк булыр иде кызга. Юк, алай итми шул. Җикеренү генә түгел, тавышын да күтәрми хәтта. Сихрле боз йомгагы сыман тыныч һәм ачы салкынлыгы белән үзенә буйсындырып ала да бәгыреңне туңдыра. Үзеңне караңгы һәм шыксыз дөньяда япа-ялгыз калгандай тоярга мәҗбүр итә. Үз җаныңны үзеңнән кимертә ул. Ниләргә кичә шул тиклем ягымлы булды икән үгәнисе. Шул тиклем зур бәхетнең барлыгын белгәннән соң, аның бүгенге салкынлыгына да түзә алмаячак бит Гөлзилә. Түзә алмаячак ул моңа. Бүген кичәге көн кабатланмаячак. Так белән җеп аралашып йөри. Ул татлы төш, якты истәлек. Тик чыдарга кирәк. Шунсыз яшәү юк. Сабырлыклар гына сынмасын инде. Ничек кенә бөтен ихтиярын тупларга тырышмасын, Гөлзилә булдыра алмады. Өй ишеген ачканда да куллары калтырап тора иде аның. Әнисе плита янында булышайды. "Кайттыңмы, кызым?" диде ул җан эреткеч ягымлылык белән. "Бүген мин дә соңгарак калдым әле. Бар, шишендә өстәлгә утыр, карының ачкандыр." Гөлзилә баскан урынында таш булып катты. Кулындагы портфеле шапылдап идәнгә төште, күз аллары караңгыланып китте, тамагына йотылмый да, сытылмый да торган төер утырды. Тупсаны атлап кергәндә, ничек кенә дулкынланмасын, үги әнисенең салкынлыгына да, кимсетүләргә дә, һәммәсенә дә әзер иде ул. Барысына да түзәчәк, сабыр итәчәк иде. Барысына да, әмма менә шундый ягымлы карашка, кайгыр тушанлыкка гына әзер түгел иде Гөлзилә. Ул моны башына да китермәгән иде. Гөлзилә өчен бу аномаль күренеш, акылга сыймаслык хәл булды. "Ни булды сиңа, балам? Гөлзилә дим, Гөлзилә." Юк, бу кадәресенә үк түзәр көче дә, сабырлыгы да юк иде аның. Кызының сәер хәләтен күреп килеп җиткән үги әнисенең күкрәгенә капланды да, ярсый-ярсый үксергә тотынды. Назлы бармаклар чәчләреннән сыйпаган сайын хисләре котырды. Күз яшьләре җитезрәк тәгәрәде.
Менә шулай көтмәгәндә Гөлзилә өчен тоташ бәйрәмнәр башланды. Әнисе аны иртәләрен назлап уятты, тәмле-тәмле ризыклар белән сыйлап, изге теләкләрен теләп, аркасыннан сөеп мәктәпкә озатты. Кайтуына да кызны тәмле аш, җылы караш көтеп торды. Әнисе мәктәп хәлләре белән дә кызыксынды. Тиздән булачак район конкурсына нинди җырлар әзерләвендә сорашты, аның ниятләрен дә җүпләде. Хәтта кайчагында эшлекле генә киңәшләр дә бирде. Өй эшләрендә бергәләп башкардылар. Монда да әнисенең йөкне күбрәк үз өстенә алырга тырышуы сизелеп тора иде. Имтиханнарыңа ныклабрак әзерлән, балам, диде ул. Кеше сокланып торырлык булсын. Гөлзиләнең шатлыгы күкрәгенә сыймады. Мәктәптә дә гел генә көр күңел белән йөрде. Дәресләренең һәрберсендә диярлек 5 алды. Төрле түгәрәкләрдә шөгыльләнергә дә, яңа җырлар өйрәнергә дә өлгерде. Күңеле күкләрдә иде аның. Хәзер дәресләрдән чыгуга кайтыргамы, юкмы дип икеләнеп торулар бетте. Китапханага керсә дә, теге яки бу эше кирәкле китапны яздырып алыр өчен генә керде. Анда да озак тормады, атлыгып өенә кайтты. Тамагын ялгау белән йорт эшләренә тотынды. Керен дә, идәнен дә юды, суын да ташыды, малларны да карады, икмәк пешерүдән дә, ашарга әзерләп куюдан да тартынмады. Бу эшләр аңа ләззәт бирә иде хәзер. Ул үзен элеккедәй ихтиярсыз хезмәтче итеп түгел, ә үз дөньясы өчен тырышучы, тулы хокуклы хуҗа итеп сизде. Әнисенең "Кайчан өлгердең аңа? Үзем дә эшли алам, син укуыңны кара кызым", дип кайгыртуы Гөлзиләгә икеләтә шатлык китерде. Дәресләрен карарга, имтиханнарга әзерләнергә әллә ни күп вакыт та кирәкмәде аңа. Кызның зихене элек тә яхшы иде. Күп нәрсәләрне дә укытучы сөйләгәндә үк хәтеренә сеңдерә дә, хәтта бер тапкыр китап тотып карамаган килештә 5лек җавап бирә ала иде. Хәзер исә ул тагы да ныграк үткенләшеп киткәндәй булды. Дәрестә үтелгәннәрне өстәмә әдәбият белән байтты. Хатта иң катлаулы булып тоелган нәрсәләр дә бер уку белән исендә калды. Һәм кыз теләсә нинди мәктәпнең, теләсә нинди укытучысының да белеме белән бәреп егарлык дәрәҗәгә җитте. Җыр аның язмышы иде. Аның бу талантын авылдашлары гына түгел, хәтта районда да беләләр. Үзешчән сәнгать сөючеләр арасында район буенча үткәрелгән конкурсларда чыгыш ясап, алдынгы урыннарны алганы да бар. Быел да катнашачак Гөлзилә. Быел ул конкурсны зурдан кубып үткәрмәкчеләр икән. Тирә-як районнарның үзешчәннәре бәйгегә чыга. Исемнәре киң таралган сәнгать осталары да килә. Алары бәя биреп утырачак, дип сөйлиләр. Кыз аңа да җентекле әзерләнде. Популяр җырларны һәркем белә, җырлый. Ә Гөлзилә бу бәйгегә бер кабатта сәхнәләрдә яңгырамаган җырлар әзерләде. Авылдагы җырчы карчыклардан отып алды аларны. Кайберләренең сүзен дә, хәтта көен дә бераз үзенчәләтте. Яхшы килеп чыкты шикелле. Тыңлап караганнарның барысы да ошатты. Быел беренче урынны алырга тиеш иде Гөлзилә. Сәнгать институтына барырга җыенган кыз өчен бу иң мөһиме иде. Элегрәк басылып яшәгән чорында шикләнеп куйса да, хәзер үзенең җиңеп чыгачагына ышанычы артты. Ул хәзер конкурста җиңәр өчен генә түгел, ә сәхнәдә балкыр өчен, залдагыларны ах иттерер өчен эшләде. Гаиләдәге җылылык бер бәйрәм булып, күңелеңә канат куеп, дәрт өстәп турса, икенче бәйрәме дә бар иде кызның. Анысы да канатларын ныгытучы, яхшы якларыңны тулысыча белән күрсәтергә, җиңәргә һәм гел алда булырга ашкындырып торучы зур көч иде. Беренчесе кояш нуры сыман якты булса, икенчесе ялкын кебек иде. Ул берчә җылыта, берчә яктылык өсти, берчә өтеп ала. Һәм аның исеме дә бар иде. Мәхәббәт. Кинога бергәләшеп барганның икенче көнендә үк Таһир Гөлзилә белән бер партага килеп утырды. Классташлары күзләрен ышкынландырып, мыек астыннан гына елмайдылар да дәшмәделәр. Аның каравы Гөлзиләнең колак очларына тиклем кызарып чыкты. Бергә утыргач та әллә ни серләшмәделәр инде. Шулай да һәр икесенең бөтен хәрәкәте, күз карашлары, серле елмаюлары бер-берсенә гашык икәнен искәртеп кенә торды.
Карашлары очрашканда туган хисләрен бер ничек тә тасвирлап та, аңлатып та булмайдыр. Ул бәлки вулканга охшагандыр, ләкин җир астыннан түгел, ә җир күкрәгенә атылып, бар булмышыңны яулаган вулканга. Ә бәлки, гөл чәчкәләренең бөтен күзәнәге буйлап утлы бер ләззәт тараткан язгы кояш нуры шикелледер. Моңа кадәр дә бәйләнеп йөрүчеләр аз булмады Гөлзиләгә. Хәер, кыер кыймас кына үз мөнәсәбәтен сиздергә тырышуына алай дип әйтергә ярамагандыр да әле. Тик аларның барысына да бик тараф калды кыз. Ә менә үзеннән күпкә өлкән Гыйлманның бәйләнүе монысы Гөлзиләне берничек тә битараф калдыра алмады. Күңелендәге бу тупас һәм әрсез егеткә карата ширкану хисе уятты. Кинога фәләнгә чыккан чакта да ул Гөлзиләне сагылап кына тора иде. Залда кеше азрак булса, кыз янына килеп, төрлечә бәйләнеп, җанына тия, кайтырга чыкканда да артыннан ияргә тырыша. Бу сыланмыштан төрле хәйлә табып кутылса да, бераз ширли дә иде Гөлзилә. Армиядан кайтуына елда тулмаган әле, ә даны бик үндедән түгел. Үткәнендә дә кинога чыккач та Таһирны кыйнап ташламасын тагы дип курыккан иде. Ярый әле Гыйлман күренмәде. Киләсе җомгада район үзәгенә бара алмадылар. Гөлзиләнең әтисе командировкага юлланды. Гөлзиләнең вакыты кысланды, күп гомере репетицияларда узды. Авыл сәхнәсенә менеп җырлау өчен әллә ни күнегәсе юк иде кызга, ләкин алда торган район конкурсына әзерләнергә менә дигән сәбәп булды бу. Шуңа күрә Гөлзилә вакытын да, көчен дә жәлләмәде. Мәктәптән соң гына кайтып, тамак ялгады да клубка йөгерде. Кыз бәхетле иде. Өйдә әнисенең җылы карашы көтсә, репетицияларда яраткан шөгыле булды. Аннан соң көндә менә шулай клубка йөрү Таһир белән очрашып торыр өчен менә дигән сәбәп иде. Кадерле дусларым, бүген мин сезгә Марат Кабировның «Мөхәббәттән җырлар кала» дигән әсәреннән 3нче бүлекне укып ишеттердем. Иртәгә тап шушы вакытта 4нче бүлекне тыңларга әзер булыгыз. Хәерле сәгатьләр теләп калам сезгә.